Ағымдағы елның 29 октябрында Ленин исемендәге Бүтін Союз Коммунистлар Яшьләр Союзы ойышуға 103 ел була. Шул уңайдан районның Коммунистлар партиясы вәкилләре Түбән Яркәй авылының аграр урамына яшь агач үсентеләре утыртты. Безнең кыштан планлаштырылган үзебезнең бер акция агач утырту 1918 елына барлыкка килгән, 1924 елына Волкейсым исеме берилгән. Бейік Ватан соғышындағылар 3500 кішіге герой исеме берілген. БАМда башынан адағына қатнашқандар, космодромларда, онан соң әрбір постройкаларда, әрбір нелерде мына бүтін болған комсомоллар үдләрін біле тұрғандар, сағынып, иске ала тұрғандардар шол жылларны, студент вақытларны шошындай акциялар илікті болған әйбірлер бұл. Мына бізданы жоңартып, иске алып, шоша келешекте шоша Алияны исемін беріп дейіп, комсомол исеме беріп, шошыңа сулар себеп келешекте иске алып, шошындан өтіп, мотор етіп жүрібіз деп ышанабыз. Барлығы 150 миллияш нарат ағачлары һәм имен шикләүгә утыртылды. Тышта яңгыр сибәләп торуына карамастан, һәркем изге эштә теләп, күңелен биреп катнашты. Бик дарау килгәннәр бит кешеләр. Бу бик атратында мекәбитендә агач утыртып бит инде ул. Шундай күңеле якты, рәхимлек кешенең эше. Шулай булгач инде барысына да рәхмәт. Чарадагылар республикада оештырылган төрле өмәләрдә, акцияларда район халкын актив катнашырга чакырды. Барыгызны да чакырам, шушындай субботникларга сүлпән булмагыз, өйдә ятмагыз, эш эшләйек, бергәләшеп эшләйек. Яркәйне матурлайык, яшелләндерәйек, барсы безгә карап торсыннар, сакланып торсыннар. Еллар үтәр, утырткан агачлар шаулап үсәрләр, тирә-юнебезгә ям биреп торырлар. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.